Не прекращаются попытки криминальных элементов дестабилизировать обстановку, в том числе посредством передачи в учреждения запрещенных предметов. Әйтик, 2020 елда Татарстан колонияларында 2455 телефон табылган. Оларның 80% техниканы колония ішіне алып кірген вакытта угалына. Я посылка белән килә, я киртә аша аталар. В августе 2020 года 2020 елның августында Россия Қорқынышсызлық Советі учрежденияларда мобиль элемтәне законсыз файдалану очракларын булдырмас өчен чара күрү турында карар чыгарды. Моңа зур игътибар бирелә, чөнки төзәтү колонияларында утыручылар арасында мошенниклык кылу очраклары күп. Коллегиядә күтәрелгән мәсьәләләрнең тагын берсе Татарстан тикшерү изоляторларында урын җитмәү. Алар 1900 кешегә исәпләнгән, ә хәзерге вакытта анда 2200 кеше утыра. Әлеге проблеманы хәл итү өчен быел Казанда федераль программа буенча яңа тикшерү изоляторы төзеләчәк. У них программа 6 лет. Әлеге объектны 6 ел төзергә җыйналар, ә республика президенты кыска вакыт эчендә мөмкинлекләр акча табып проектны тормышка ашыру бурычын куйды. 2020 ел нәтиҗәсе буенча Татарстан төзәтү учрежденияләре һәм тикшерү изоляторларында 9170 кеше утыра. Бу 2019 елга караганда азрак. Төп бурыч хөкем итүчеләрне эшкә өйрәтү диләр. Әйтик, Мамадыш районындагы Дегетле авылы колониясендә җинаятьчеләр авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнә. Былтыр биредә яңа ферма төзелгән. Менә быел 68 миллионлык товар җитештерелде, сатылды инде. Бу безнең үтәлде 4%-ка. Бәрәңге 1300 тонна бәрәңге җитештерелде. Кәбестә, кишер, шөгендер, суган. Әмма җитештергән товарны сату буенча эш тиешенчә башкарылмый ди республика җитәкчелеге. Әйтик, кыеп ясалган продукция Мәскәү, Башкортстанга китә, Татарстанда күпләп алучы юк. Шуңа колония урнашкан районнарны төзәтү учрежденияләре белән активрак эшләргә өндәделәр. Если мы проанализируем Әгәр дә 5 еллык эшчәнлекне карасак, министрлык ихтыяҗлары өчен бара торган товарлар күләме 3 тапкырга кимеде. Президент колонияларда җитештерү программаларын арттыру бурычын куя. Моның өчен эш яшендә булган хөкем ителүчеләрне мөмкин кадәр эш белән тәэмин итәргә кирәк булачак. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.